Ешіл өзенде рыцарьлар үшін урак істі. Беріде орта ғасырдағы қылыш соғышы бойынша Татарстанның ашық кубогы ярышлары узды. Әлігі спорт турниры шит төбәкләр вәкилләрендә жәлеп иткән. Мауықтырғыш турнирының ничек үтүе турында киләсе сюжетта. Кылыч сугышынан соң кулларның көче бетә. Күпләр арып талып җиргә егыла. Урта гасырлардагы кылыч сугышы буенча Татарстанның ачык кубогы ярышларында күпләр үзләрен санап карады. Берничә минутка кулларына кылычлар алып, көчле икәнлекләрен күрсәтергә тырыштылар. Ярышларда катнашу өчен Яшел Үзәнгә республика шәһәрләреннән һәм күрше төбәкләрдән 30 спортчы килгән иде. Тәҗрибәле сугышчылар кылыч һәм калканнар белән көчләрен сынаган арада яшь уенчылар күркенечсез коралларда сәнгать осталыкларын күрсәтте. Ә менә монысы полякларның кылыч белән милли сугыш төре. Рыцарьлар икешәр кешедән торган командаларга бүлешеп, иң көчле сугышчыларны ачыклый. Урта гасырлардагы кылыч сугышлары хәзердә популяр. Аның киләчәге бар. Туристик максатларда күздә тотыла. Оештыручылар киләсе ярышларда җанатарлар кебек Россиянең башка шәһәрләреннән дә катнашучылар күбрәк булыр дип өметләнә. Фәнис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Татарстан яңалыклары, Яшел Үзән.